Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резеда Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада йөгереп килеп йөзгә суга һәм кача. Полициядә һөҗүм очраклары турында гаризалар саны арта. Хукук саклау органнары бу хакта нәрсә дип әйтә? Педагог, устаз һәм танылган композиторны искә алдылар. Әлмәттә Урсалтауда татар хитының авторы хөрмәтенә концерт узды. Әлмәттә икенче тапкыр 3D модельләштерүгә багышланган форум оештырылды. Узган ел катнашучылар космос, авиация, нефть тармагы сорауларын хәл итсә, быел нинди темаларга өстенлек бирелде? Полициядә һөҗүм очраклары турында гаризалар саны арта. Әлмәт полициясенә хатын-кызга һөҗүм итү турында тагын бер гариза килде. Ул инде өченчесе. Шәһәрдә мондый хәбәр атна башында ук тарала башлый. Социаль челтәрләрдә һөҗүм итүчене кыска буйлы яшь кеше итеп сүрәтлиләр. Ират йөгереп килеп корбанның йөзенә суга һәм кача. Атна башы шәһәр халкы өчен борчулы булып чыкты. Шәһәрнең онлайн төркемнәрендә кызларга һөҗүм итүче тәбәнәк буйлы яшь кеше турында хәбәр таралды. Хәзер полиция бүлегендә зыян күрүчеләрдән 3 гариза бар. Берсе күптән түгел генә барлыкка килде. В настоящее время сотрудники полиции устанавливают возможных свидетелей, очевидцев происшествия, проводятся все необходимые мероприятия по установлению личности мужчины, причастного к происшествию. Все материалы переданы участковым полномоченным. Хукук саклау органнары кисәтә, төрле яшьтәге хатын-кызларга һөҗүм итәләр. Шуңа күрә урамда уяулыкны югалтмаска кирәк. Әгәр дә берәрсе моңа охшаш хәлгә эләккән икән, ул тәртип сакчыларына ярдәм итә ала. Бүлеккә шәхсән килергә яки дежур частина шалтыратырга кирәк. Адрес һәм телефон экранда күрсәтелгән. Алар хәрбиләр өчен ышанычлы тыл, таяныч һәм ярдәм чыганагы. Сүз махсус хәрби операция зонасына киткән ир-егетләребезнең тормыш иптәшләре турында. Бу көннәрдә Нур үзәгендә геройларның хатыннары күргәзмәсе ачылды. Фотосурәтләрдә хәрби хезмәткәрләрнең хатыннары. Бу юлы фотосессиядә 27 нәфис зат катнашты. Аларның берсе тол. Һәрберсенең үз тарихы бар. Зәйтүнәнең ире узган елның сентябрендә мобилизацияләнгән. Бу вакыт эчендә ул тормыш иптәше белән 28 көн генә үткәрә. Проект турында социаль челтәрләр аша белә һәм катнашырга карар кыла. Фотосурәт астында яраткан хәрбиенә язган хаты. Мы написали письма, да, своим мужчинам. И эти письма реализовали так вот. То есть их отправили тоже, да? Да, я отправила мужу, он прочитал. Это письмо именно характеризует его. Луизаның тормыш иптәше хәрби хәрәкәтләр зонасында хезмәт иткәнче ашыгыш ярдәм фельдшеры булып эшли. Хәзер ул медицина ротасы командиры. Бу вакыт эчендә аның баласы туа. Хәзер сабыйга 4 ай. Про беременность я узнала, когда мы уже забирали. Беременность протекала сама по себе хорошо, но было тяжело, все равно чувствуется. Нет опоры, нет... А супругу как рассказали? Супруг приехал, как было уж, суббота-воскресенье тоже. Поехали повидаться, там уже рассказали. Сам он был рад. Лилия Сайфуллинаның ире дә медицина ротасында хезмәт итә. Ул һәрвакыт кешеләргә ярдәм итәргә хыялланган. Хәзер ул аларны коткара, яраланганнарны яу кырыннан чыгара. Лилия ире булмаган вакытта 5 һәм 6 яшьлек балалар тәрбияли. Они тоже очень гордятся своим отцом, постоянно рассказывают, видят в телевизорах эти разные эпизоды и всегда ищут своего папу. Геройларның хатыннары проекты Самарада 2022 елның сентябрендә барлыкка килде һәм башка төбәкләргә дә таралды. Әлмәттә икенче күргәзмә уза. Педагог, устаз һәм композитор. Аны татар классигы дип йөртәләр. Рәис Нагыймов 33 ел Әлмәтнең беренче музыка мәктәбен җитәкли. 2013 елдан башлап ел сайын укучылар, укытучылар һәм тамашачылар чын халык артистын искә алу кичәсенә җыелалар. Концерт программасында 17 номер. Аларның күпчелеге Рәис Нагыймовның әсәрләре. Лирик җырлар да халык мотивлары буенча поппурида башкарылды. Чыгыш ясаучылар арасында педагоглар һәм укучылар. Кичә программасында 17 номер булды. Залда Рәис Нагыймовны шәхсән белгән кешеләр, классикның замандашлары да бар иде. Чара ахырында халык җырын караоке ярдәмендә башкару тәкъдим ителде.
80-нче еллар ахырында Урсал тауда хитын иҗат итүдә мәдәниятның күренекле шәхесләре өлеш кертә. Музыкасын Рәис Нагыймов, шигырьләрен Саҗидә Сөлейманова язган, Салават Фәтхетдинов башкарган. Телеконкурста беренче урынны алып, җыр халык арасына китә һәм 90-нчы елларда Әлмәттә иң популяр җыр була. Вакыт узу белән шлягер шәһәрнең рәсми булмаган гимны итеп санала. Татар классигының гомере 2012 елда üzелә. 2013 елда Әлмәтнең беренче музыка мәктәбе аның исемен ала. 2023 елда аңа 27 яшь тулган булыр иде. Әлмәт шәһәре пабликларында су саклагычтагы аккошлар видео язмасы таралды. Битараф булмаганнар кошларга ярдәм кирәкме, юкмы икәнен тикшерүне сорады. Бу хәбәргә җавап итеп Әлмәт шәһәренең үсеш департаментыннан комментарий алынды. Бу күчмә кошлар, хәзерге вакытта алар ял итәргә тукталганнар. Алга таба үз юлларын дәвам итәчәкләр. Әгәр дә алар 7 көн эчендә очып китмәсәләр, алар җылы урынга күчереләчәк дип җавап бирделәр департаментта. Хакатонга Россиянең 10 төбәгеннән килгән командалар Әлмәт политехник техникумында җыелдылар. Future HD заманча сәнгатьтә технологияны эш үлчәмле модельләштерү һәм куллануга багышланган форум. Ул 2нче ел рәттән уза. Узган ел катнашучылар космос, авиация, нефть тармагы сорауларын хәл итсә, быел экология һәм шәһәр мөхите. Яңа ел, яңа бурычлар. 2022 елда да 3 тема булган. Әмма агымдагы елда космос һәм пилотсыз аппаратлар урынын экология һәм шәһәр мөхите алды. Молодежь аккумулировать здесь, чтобы они в нефтяной промышленности, в IT-направлениях, в строительстве. На сегодняшний день острая нехватка квалифицированных рабочих кадров, острая нехватка квалифицированных специалистов. Нефтчеләр һәм рәссамнар, төзүчеләр һәм программистлар, район җитәкчелеге һәр перспективалы кадр белән кызыксына. Һәм Әлмәткә иртәме соңмы аларны күрше районнардан һәм төбәкләрдән чакырып алырга туры киләчәк. Ким дигәндә соңгы 5 елда. Кәләй авылында Раштуа йолдызы кабынды. Анда Крәшен җырлары фестиваленең сайлап алу этабы узды. Бирегә республиканың көньяк көнчыгышыннан 157 башкаручы килгән. Безнең иҗат төркемендә әлеге күңелле вакыйганың шаһитлары булды. Сәхнәдә фестивальнең иң яшь артистлары Кәләй авылының Каенкай балалар бакчасы ансамбле бию белән генә шикләнмәде. Аның нәни солисты җитәкчесе белән бергә җыр башкарды. Ләйсән Шакирова ансамбльне 1 ел элек оешканнан бирле җитәкли. Балалар белән уртак тел тиз таба. Элегрәк ул баянда уйнарга өйрәткән. Хатын-кыз Әлмәттә яши, ләкин үз тәрбияләнүчеләре өчен көн саен Кәләйгә килә. С детьми вообще очень удивительно и увлекательно работать, особенно если дети творческие. С ними очень интересно и великолепно работать. Дети очень отдающие и очень увлечены творчеством. Фестиваль менә инде 10 ел тирәсе төрле яшьтәге иҗатка гашыйк кешеләрне берләштерә. Алар Крәшен татарларының халык җырларын һәм биюләрен башкаралар. Әлмәттә 7нче мәктәп дистанцион укыту форматына күчте. Мәгариф идарәсе башлыгы Ирина Павловская мәгълүматны раслады. Шикләүләр җомгага 24 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Әлеге чаралар вирус инфекциясының таралуын киметү өчен күрелә. Элегрәк хәбәр ителгәнчә, Әлмәтнең 7нче мәктәбендә күпләп агулану ихтималы турында мәгълүмат белән бәйле рәвештә укучыларны аердылар һәм дәресләр санын киметтеләр. Ирина Павловская сүзләренчә, агулану очрагы расланмаган, чөнки экспертиза нәтиҗәләре буенча мәктәп ашханәсендә хокук бузулар ачыкланмый. Шулай ук җитәкче хастаханәдә башка мөрәҗәгатьләр теркәлмәгәнен хәбәр итте. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.